Исәнмесез, эфирда оңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татнефть профсоюз җәйге ял сезонына әзерлекне кайгырта. Профсоюз комитетының чираттагы күчмә утырышы узды. До революции здесь было имение Вадима Молотова. Боярин такой был купец. Он был купец, по-моему, первой гильдии. Әдәбият аша милләткә мәхәббәт һәм хөрмәт уяту. Бөгелмәдә Тукай шигырьләрен укучылар бәйгесенә нәтиҗә чыгардылар. Китмибез дигән. Аларга китәргә кушканнар, алар юк, без калабыз, китмибез дигәннәр. Әлмәт театрында шигъри-музыкаль кичә узды. Театр хезмәткәрләре әлмәтлеләрне чираттагы кабатланмас проект белән сөендерде. Каләмем яз төсле карада исемле әдәби музыкаль кичә Әлмәт Татар дәүләт драма театрының Татнефть гранты ярдәмендә булдырылган тирәлегендә башкарылган 6нчы проект. Җәйге ял сезоны алдыннан Татнефть профсоюз үз әгъзаларын сәламәтләндерү мәсьәләләренә аерым игътибар бирә. Бу өлкәдә шикле якларны ачыклау һәм хәл итү максатыннан Ромашкино шифаханәсендә профсоюз комитетының күчмә утырышы оештырылды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Татнефть профсоюз әгъзалары Татарстанның профсоюз шифаханәләренең берсендә ял итү һәм сәламәтләндерү өстенлекләрен шәхсән бәяләү мөмкинлеге алдылар. Шулай эш сәфәре Ромашкино территориясе буенча экскурсиядән башланды. Биредә шифаханәнең дәвалау процедуралары хакында гына түгел, тарихы белән дә таныштырып уздылар. До революции здесь было имение Вадима Молотова. Боярин такой был купец. Он был купец, по-моему, первой гильдии Казанской губернии. Сам проживал в Казани, здесь у него было имение. Здесь они супруга была его, у него супруга была врачом. Соңгы елларда биредә зур үзгәрешләр кичерелгән. Яңа бина төзелеп, иске корпуслар реконструкцияләнгән. Барысы да торак мәсьәләләрен хәл иткәндә гражданнарны теркәү вакытын кыскарту өчен заманча таләпләргә туры килә. Аз хәрәкәтләнүче гражданнарга уңайлы булсын өчен электрокарлар сатып алынган. Какие будут предложения по заседанию правкома? Открыть. Прозвучало открыть. Прошу проголосовать. Кто за? Күчмә утырыш Татнефть профсоюз рәисе Ревдар Хамадияровның киләсе ял сезоны алдыннан профсоюз әгъзаларын савыктыруда проблемалы юнәлешләрне ачыклау турындагы чыгышы белән башланды. Правком утырышны үткәрү урынында көн тәртибендәге төп мәсьәлә белән аңлатыла. Беренче эш мәсьәләсе буенча профсоюз әгъзаларына медицина хезмәте күрсәтү сыйфаты буенча правком комиссиясе рәисе проблемалы юнәлешләрне ачыклау һәм профсоюз әгъзаларының медицина хезмәтләре күрсәтү сыйфатларыннан канәгатьлек дәрәҗәсен мониторинглау турында хәбәр итте. Шулай ук докладта медицина учреждениеләрен, санаторий профилакторияларына, профсоюз әгъзаларына медицина хезмәтләре күрсәтүнең сыйфаты турында сойлап тикшерүләр турында мәгълүмат белән тулыландырды. Шулай март айында 3355 хезмәткәр арасында сораштыру үткәрелгән. Основные проблемные вопросы не смогли дозвониться, ожидают. Төп проблемалы мәсьәләләр медицина учреждениеләренә шалтырату мәгънәсез. 1 сәгатьтән артык кабул итүне көтү, белгечкә эләгү мөмкинлеге юклыгы. Шулай ук уңайлы вакытта табибка эләгү мөмкин түгел һәм халык кабул итү чиратларыннан канәгать түгел. Очередями на прием к врачу. Сораштыру нәтиҗәләре буенча бу мәгълүматны медицина учреждениеләренә аларның эшен модернизацияләү өчен җиткерергә тәкъдим ителде. Моннан тыш хезмәтне һәм җитештерү культурасын оештыру дәрәҗәсен, көнкүреш уңайлылыгын, коллектив килешүен үтәүне, предприятиеләрнең социаль сәясәтен һәм социаль программаларны контрольдә тоту максатыннан эш урыннарында профсоюз әгъзаларына бару турында да сүз кузгатылды. Шулай ук профсоюз активын профсоюзның Татнефть чаралары белән таныштырдылар һәм узып өлгергән язгы чараларга йомгак ясалды. 56 членов профсоюза. 56 хезмәткәр профсоюз төбәк кара профсоюз оешмасы флагы астында чыгыш ясарга тели. Шуңа күрә аларга бу мәсьәләләргә ярдәм итәргә кирәк. Практика күрсәткәнчә, бу профсоюз әгъзаларының җитди мотивацияле фактор булып тора. Это является серьезным мотивирующим фактором членства в профсоюзе. Профсоюз әгъзалары үзләрен кызыксындырган төрле юнәлешләргә кагылышлы сорауларга җаваплар алдылар. Барлык каралган мәсьәләләр хезмәткәрләрнең законлы хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклауга һәм эш урыннарында куркынычсыз хезмәт шартларын тәэмин итүне контрольдә тотуга юнәлдерелгән. Азнакайда татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның олуг туган көнен 138 елын бәйрәм иттеләр.
Шагыйрьне искә алырга мәктәп укучылары, язучылар, мәдәният хезмәткәрләре, район җитәкчелеге, гомумән Тукайның иҗатын хөрмәт итүчеләр җыелды. Тукай әкиятләре персонажлары бәйрәм кунакларын сихри дөньяга алып керде. Биредә шулай ук картиналар күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. Иҗат өлкәсендә хезмәт куючыларга дипломнар, дәрәҗәле бүләкләр тапшырылды. Чара Тукай сүзләренә иҗат ителгән җырлы-биюле тамаша белән, шигъри мизгелләр белән үрелеп барды. Ел эчендә тик бер генә тапкыр килеп китсә һәркем Тукайга, синең янда яздан кышка кадәр балкыр иде гөлләр көн саен. Бөгелмәдә дә туган тел көне уңаеннан күп кенә чаралар булып узды. Ул традиция буенча 2нче гимназия янындагы Габдулла Тукай стелласы янында башланып китте. Анда балалар яраткан шагыйрьләренә чәчәкләр бүләк итте, туган тел җырын башкарды. Аннары бәйрәм татар мәдәният үзәгендә дәвам итте. Тулырак безнең сюжетта. Күптәнге традиция дәвам итә. Габдулла Тукай туган көнне мәктәп укучылары ел сайын аның стелласы янында җыела. Бу татар телен өйрәнүче балалар һәм аларның укытучылары. Һәрберсенең кулында чәчәк. Балаларыбызның ел сайын шәһәребезнең 2нче мәктәбе янында урнаштырылган һәйкәл янында җыелып, Тукай рухына шигъри дога башкарулары ул безнең матур күркәм бер традицияга әйләнде. Нәкъ менә быел да балаларыбыз Тукайыбызга багышлап язылган шигырьләрне, аның шигырьләрен искә алдылар. Габдулла Тукайга чәчәкләр салгач, балалар татар мәдәният үзәгенә юл тотты. Биредә театр бәйрәме оештырып, Сәйяр фестивалендә җиңүчеләрне билгеләп уздылар. Бүген безнең бөтен Татарстан Республикасында зур бәйрәм, туган тел бәйрәме, Тукайыбызның 138 яшь тулуы уңаеннан үткәрелгән барлык чараларда бүген безнең карамакта дисәк тә була. Мәле күптән әле яңа гына без килдек Тукай памятнигы яныннан, һәм анда укучылар, укытучылар барысы да җыелышып чәчәкләр салдык. Хәзер инде без менә үзебезнең мәдәни үзәктә балалар белән, театраль коллективлар белән зур итеп бәйрәм уздырабыз. Бәйрәмне укытучылар коллективы куйган Әнгам Әтнәбаевның "Ул кайтты" драмасы белән башлап җибәрделәр. Бу коллектив күптән түгел генә берләшкән һәм бу аларның беренче иҗат җимеше. Театр коллективы оештыру теләге күптән барлыкка килгән иде. Менә быел без берләшеп укытучылар белән менә шу спектакльне сайлап алдык һәм театр куярга планлаштырдык. Әлеге театрда безнең 6-7 кеше катнашабыз. Монда татар тел укытучылары гына түгел, физкультура укытучылары да бар, тәрбиячеләр дә катнаша. Тамашачылар 1 сәгать дәвамында төрле спектакльләрдән куелган өзекләр белән танышты. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тукайыбыз туган көне уңаеннан Бөгелмәдә шигырь бәйрәме дә булып узды. Махсус туган көн бәйрәменә багышлап Информ Курьер газетасы укучылар өчен бәйге оештырган. Балалар Тукай шигырьләрен укып, видеолар төшергән. Бәйгедә җиңүчеләрне Айгөл Шәрәфиева белә. Күбәләк, Кызыклы шәкерт, Шаян песи. Укучылар Габдулла Тукайның шигырьләрен укыган видеоларын Информ Курьер газетасы редакциясына юллаган. Бәйгене Татарстанның көньяк көнчыгышына игълан иткән булганнар. Нәтиҗәдә 1нче, 2нче, 3нче урыннарны алучыларны һәм гран-при яулаучыларны билгеләп бүләкләр тапшыралар. Барлыгы 30 эш кабул иттек. Бәйгедә катнашучылар арасында Бөгелмәлеләр генә түгел, Леногорск, Әлмәт шәһәре укучылары да бар иде. Еллар узган сайын Тукай халыкка якыная гына бара. Тукайга багышланган бәйгедә катнашучылар саны шуны дәлилли. Шул рәвешле балалар Тукайны үзенә ныграк ача, аның зурлыгын, шагыйрьнең үлемсезлеген, эшкерсезлек белән ныграк тыя. Ләйлә Файзуллина конкурста 3нче урынга лаек була. Мин Габдулла Тукайның "Китмибез" шигырен сөйләдем. Ул безнең милләткә багышланган. Ул аны шундый кыен вакытта язган. Китмибез дигән. Аларга китәргә кушканнар, алар юк, без калабыз, китмибез дигәннәр. Габдулла Тукай истәлегенә багышлап радиодагы якташ программасы да үз эфирын тәкъдим итә. Анда газета оештырган бәйгедә катнашучылар, бәйгенең иганәчеләре чакыру алган. Конкурста катнашучылар бик теләп турыдан-туры эфирда да Тукай шигырьләрен укыды. И вновь рожденный чистой мечтой, спасибо, говорю я книге той, и распрямленный верою в себя. Я вдаль гляжу с надеждой святой. Өлкәннәр Габдулла Тукайны искә алды. Бөгелмәдә уза торган шигырь бәйрәме тарихын барлады. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Каләмем яз төсле карада. Әлмәт театрында әнә шундый исем астында шигъри музыкаль кичә узды. Кайчандыр театр музее итеп кенә кабул ителгән өлеше менә инде 2нче сезон иҗат сөюче әлмәтлеләрне кабатланмас проектлары белән сөендерә. Аларның сценарий авторлары да, куючы режиссерлары да театр хезмәткәрләре. Резида Сафина Хайретдинованың җырлыгына түгел, яза торган артист икәне киң җәмәгатьчелеккә нәкъ менә шул тирәдә узган сезонда башланып киткән шундый форматтагы беренче әдәби музыкаль кичәдә билгеле булды. Тирән мәгънәле җырлар, эчтәлекле шигырьләргә сусаган тамашачы Резиданың гына түгел, башка артистларның да әлегә кадәр билгеле булмаган талантларын ачу бәхетенә иреште. Бу юлы яңгыраган әсәрләр дә яңа. Араларында мисал өчен Татарстанның атказанган артисты Эдуард Латиповның әнисе Гөлнур Зәкиҗан кызы да бар. Чәчләреңнең исе сагындырган, күзләреңнең төсе исемдә, күз алдымнан китми шаянлыгың. Онытам дисәм дә. Тагын бер табадан төшкән автор Әлмәт районы эчке эшләр бүлегенең масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә бүлеге өлкән инспекторы Резида Мөхәммәтдинова. Тумышы белән ул Сарман районыннан, белеме буенча журналист, каләм тибрәтеп әйтсә, әни булган көненнән башланган. Рәхмәт әйтәм сиңа. Һәр вакыт гөл, һәр сулышым сиңа бәхет тели. Синең дәвам кара, күз алдымда, яшел тимәк йоклый кычагымда. Менә балалар бакчасына балаңны иң беренче тапкыр киендереп, итеп куясың бит. Алар берәр концерт әзерлиләр. Һәм шунда синең балаң шигырь сөйли башлый. Менә шундый хис кичердем мин бүген. Күңелләр тулып бит инде. Дисәләр әйбәт кенә сөйләсә ярар иде. Буталмыйча, онытмыйча сүзләрен. Анда менә минем шигырьләремә бүген киендереп ясандырып, бантиклар тактырып, матур күлмәкләр киеп чыгарганнар. Алар шундый матур итеп сөйләделәр. Язу берәр бит аны бит әле матур итеп сөйли дә белергә кирәк шигырьне. Әдәби музыкаль кичә авторы Резида Хайретдинова сүзләренчә, мондый форматтагы кичәләр хәзер һәм шул урында принципы белән барлыкка килгән. Шуңа да ул тамашачы йөрәгенә юлны тиз таба торгандыр. Андый эшләр менә хәзер монда биредә туса, идея дип әйтәм инде. Иң мөһиме идеясы бит. Иң кыйммәте дип әйтәм инде. Идеясының яхшы булуы. Ул ничектер 1 минут эчендә башка керергә мөмкин һәм 5 минут эчендә аннары аның киләчәк сценарий турырга мөмкин. Ул теге алдан уйланып йөреп андый эшне эшләп булмыйдыр. Каләмем яз төсле карада исемле әдәби музыкаль кичә Әлмәт Татар дәүләт драма театрының Татнефть гранты ярдәмендә булдырылган тирәлегендә башкарылган 6нчы проект. Аны карарга теләүчеләр театрга 3 һәм 4 май көннәрендә кабат килә алачак. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп футбол лигасының иң яхшы командалары билгеле булды. Әлмәттә гомуми белем бирү учреждениеләре укучылары арасында 2023-2024 елгы сезон ябылды. Кайсы командаларның җиңүче исеменә лаек булганын безнең төшү төркеме күреп кайтты. Гол кертергә тәвәккәллек һәм шиксез энергия белән уенчылар кырда дәртле уен оештырдылар. Һәркем үзенең осталыгын күрсәтергә тырышты. Ләкин тренерлар билгеләп үткәнчә футболда команда рухын югалтмау да мөһим. Быел мәктәп футбол лигасында Әлмәт районы мәктәпләреннән 34 команда катнашты. Ярыш егетләр һәм кызлар арасында 2 яшь категориясендә узды. В этом году уровень поднялся игр. Быел уеннар дәрәҗәсе күпкә күтәрелде. Биредә бик күп яхшы командалар, гомумән барлык физик культура укытучылары командаларны яхшы әзерләгәннәр. Шуңа күрә монда шундый кызыклы уеннар бара. Барысына да рәхмәт. Идут ожесточенные такие игры, поэтому все молодцы, всем спасибо, здорово. Сабина Саримова 8 яшьтән футбол белән шөгыльләнә. Узган ел аның командасы башта муниципаль, аннары зона этабында җиңеп, Россия финалында Татарстан Республикасы исеменнән чыгыш ясады. Анда алар яхшы нәтиҗә күрсәтеп, 2нче урынга лаек булалар. Сабина мондый нәтиҗә гомер буе истә калачак дип уртаклаша. Яңа җиңүләр турында хыяллана һәм тренировкаларда тырышып шөгыльләнә. Наша школа очень хорошая. Безнең мәктәп бик яхшы, тренерлар безнең белән бик күп вакыт шөгыльләнә. Без һәр уенга әзерләнеп чыгабыз һәм җиңәбез. Командада бер-беребезне тыңлыйбыз, гол кертәбез һәм рәхәтләнеп шатланабыз. Забиваем голы, радуемся. Камил Каюмов 1 елга якын футбол белән шөгыльләнә. Уеннарның кызыклы һәм киеренке булуын сөйли. У нас сегодня было 2 игры. Первая игра была,
Бүген безнең 2 уен узды. Беренче уен бик катлаулы иде. Без әлбәттә техниканы яхшы күрсәттек, әмма барыбер аларны җиңә алмадык. Икенче уен җиңелрәк булды. Без аларны җиңдек. Ул уенда без тактика белән алга чыга алдык. Игра была, полегче, мы выиграли и мы брали тактикой. Уеннар тәмамланганнан соң иң дулкынландыргыч мизгел бүлекләү тантанасы башланды. Муниципаль этапта үз яшь категорияләрендә кызлар арасында 25нче мәктәп һәм 16нчы мәктәп командалары, егетләр арасында Түбән Мактама бистәсенең 1нче мәктәбенең һәм 16нчы мәктәп командасы җиңүчеләр исемнәрен яулады. Алар 14нче майда зона этабында чыгыш ясаячак. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Габдрахманның спорт комплексында Әлмәт муниципаль районының 13нче спартакиадасы исәбенә 3нче яшь пенсионерлар арасында йөзү буенча ярышлар узды. Ярышлар районның ветераннар советы, физкультура һәм спорт идарәсе ярдәме белән оештырылды. Көмеш буын вәкилләренең спорт чараларында катнашуы ул һәркемгә шул исәптән яшьләргә һәм үсеп килүче буынга яшәү сөючәнлек, максатчанлык, спорт азартын күрсәтү мөмкинлеге, ди оештыручылар. Бу спорт түрен пропагандалау әлбәттә безнең район пенсионерларының сәламәт яшәү рәвешен ныгыту белән бәйле. Ярышларда 9 команда катнашты. Йөзү буенча эстафетада яңа кәшернекләр иң көчлесе булып чыкты. Икенче урынны Габдрахман авыл җирлеге яулады. Өченче урында Сөләй авылы. Борьба была очень жесткая, потому что каждый стремился. Көрәш бик көчле булды, чөнки һәркем җиңүгә омтылды. Лаеклылар җиңде. Бассейннарга даими йөрүчеләр, бирегә Габдрахманга бу искиткеч спорт сараена килүчеләр. Мондый пенсионерлар күбрәк булсын иде. Побольше таких пенсионеров. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.